Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алгатыба төп темалар турында. Шолыда транзит жыллык шелтерләрен яңарту буенча масштаблы эшләр башкарыла. Реконструкция кайчан төгәлләнер? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Иске баскетбол мәйданчыгы һәм отынчыклар зәбистәсенең 17-15А йорты ишек алдын кайчан төзекләндерерләр? Мәрьям Файрушина белеште. Чыгымнар кимегән, быелдан гамәлгә кергән шүп чыгаруга кагылышлы реформа Татарстанның бакчачылык ширкәтләренә тагын нинди үзгәрешләр алып килгән? Шолыда транзит җылылык шелтәрләрен төзү буенча масштаблы проект тормышка ашырыла. Эшләрнең төп өлеше торак йортларның подвалларында алып барыла. 18 километр тирәсе турбаларны яңарту сорала. Мондый зур чараны әлегә бер шәһәрнең дә үткәргәне юк диләр Шолы җылылык шелтәрләре предприятиесендә. Эшләр ягу сезонына кымаучылык итмәсме? Ләйсән Ханова сюжеты. Транзит шелтерләренең күбесе тузган хәлдә, алар 1973 елдан бирле алыштырылмаган. Эш шактый катлаулы, эшчеләргә подвалларда кысынкы шартларда эшләргә туры килә. Техника куллану мөмкинлеге юк. Әмма шәһәрдәшләр өчен уңайсызлыкларны ничек тә азрак итәргә тырышалар. Әйтик, суны йортта яшәүчеләрне алдан кисәтеп туктаталар. Эшләрнең төп өлешен 10 сентябрьдән 13-нә кадәр арада төгәлләргә ниятлиләр. Бу көннәрдә бөтен шәһәр буенча турбаларны сынауның йомгаклау этабы бара. Проблемы с вот этими транзитными сетями существовали очень давно, так как эти сети были бесхозные. На сегодняшний день мы строим вот эти транзитные сети новые, и они будут уже на балансе, значит, филиала АО «Татэнерго» на Пчелинские тепловые сети, и, соответственно, уже ответственность за эксплуатацию, техническое состояние данных сетей будет нести наша организация, наш филиал. Проект шәһәр өчен мөһим һәм кирәкле. Эшләрнең ни дәрәҗәдә сыйфатлы башкарылуын көн саен тикшереп торалар. Без бу объектларда төзелеш контроле алып барабыз һәм төзелгән трубаларның сыйфатын тикшерәбез. Бу трубалар 25 ел хезмәт итәргә тиеш һәм дә берәнди кимчелекләр булса, без аны оператив рәвештә килеп тикшерәбез. Яңартылган транзит шелтерләр ким дигәндә 25 ел хезмәт күрсәтәчәк. Аларны алыштыру турбалар белән бәйле аварияләрдән котылырга мөмкинлек бирергә тиеш. Озакламый ягу сезоны старт алачак. Белгечләр ышандыруынча, турбаларны яңарту эшләре шәһәрдәшләрнең фатирларына җылылык бирүгә кумачаулык итмәячәк. Эшләрне сентябрь ахырына, октябрь башына төгәлләргә ышандыралар. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Балалар мәйданчыгын төзекләндерүгә чират җитәрме? Шолы ТВның кайнар элемтә телефонына зәп бистәсенең 17-А15 йортында яшәүчеләр шундый зор белән мөрәҗәгать итте. Җирле үзидарә рәисе Уткан грант акчасына биредә ишек алды территориясын төзекләндерергә ниятләгән булганнар. Тик бүгенге көнгәчә бернинди хәрәкәт тә юк ди шәһәрдәшләр. Эш ни өчен тоткарланган? Бу хакта Мәрьям Файрушина сюжеты. 17А15 йорты каршындагы балалар мәйданчыгында спорт һәм уен өчен корылмалар җитәрлек, баскетбол коры да бар. Тик аларның күбесе инде искергән дигән фикердә шәһәрдәшләр. Мондагы мәйданчык миңа ошамый, үзгәрттерим. Яңа мәйданчык төзеттерим. Балалар өчен лабиринтлар белән, яңа спорт площадка белән. Менә бу атынгычларны яңартасы килә инде, конечно. Менә бу күрше домда бик матур ясаганнар бит, менә без үтеп барышлы шуларга тукталабыз обычно. Шуларда кебек булса, әйбәтрәк булыр. Территорияны грант хисабына яңартырга уйлаганнар. Бумажник җирле үзидарә рәисе республика күләм бәйгедә беренче урынны яулаган. Грант суммасы 660 мең сум. Әмма төзекләндерү эшләре озакка сузылды ди йорт буенча җаваплы Гөлфия Кузнецова. Сәбәбе уен мәйданчыгындагы корылмаларны урнаштыру белән шөгыльләнүче оешма эшне суза ди ул. Мәйданчыкны яңартуны биредә олылар да, балалар да зур түземсезлек белән көтә. Август айында иттеләр, сентябрь, октябрьда дип инде. Дахалада обещаем диделәр инде, сделаем. А монда менә бу качельны алалар, алмаштыралар инде, и монда спортивка куялар. А монда кораблик для маленьких детей. Шәһәрдәшләр мәйданчыкны якын арада яңартырлар. Балалар уңай һава торышы мөмкинлеге булганда быел анда уйнарга өлгерерләр дип өметләнә. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Стеналарга язып бетергәннәр яктылык җитми әйләнә тирә пычрак. Шәһәрдәшләр энергетик мәдәният сарае тукталышындагы җир асты кичүеннән канәгать түгел. Аларның сүзләренә караганда, 3 ел элек эшмәкәр башлангычы белән анда өлешчә ремонт ясалган. Әмма бүгенге көндә җир асты юлының торышы мактанырлык түгел. Урынга Лилия Гатина чыкты.
Энергетик мәдәният сарайы тукталышындагы җир асты кичүендә кешеләр һәр вакыт йөреп тора. Элек бирдә сәүдә павильоннары күп иде, ә хәзер аларны япканнар. Урын бушагач, пычрак, яктылык та җитми ди шәһәрдәшләр. Ну, стеналарын красить, потолок, наверное, надо затоп была бы. Почему-то сырость бывает иногда. Моннан берничә ел элек бирдә өлешчә ремонт булган. Аны җирләшмәкәр башлыгычы белән ясаганнар. Чөнки җир асты кичү капиталь ремонт буласы объектлар исемегенә кермәгән. Эшчеләр диварларны буяп, буганаларны тышлап, идәннәрне ремонтлап, инвалидлар өчен пандуслар урнаштырганнар. Бик зур эш кирәк инде монда. Эшләгән кеше кирәк. Безнең помайманы эшләделәр, әмма ләкин эшләп бетерә алмадылар. Монда инде моның бу түбәләре дә кумавчалый торганнар. Аны, наверное, туктата алмаслар о түбәләрне. Ну, стеналарны, освещениялар кирәк иде инде. Хәлгә ачыклык кертү өчен без мэриянең матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Бу проблема турында беләләр, халыктан шикаятьләр килә. Хәзерге вакытта финанслау чыганлыкларын эзләү бара. Эш кайчан башланыр, төгәл вакыты билгеле түгел. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда Бүтін Россия халық санын алуны үткәрү комиссиясы төзелде. Бу зур чара 2020 елның октябрында булачак. Татарстан министрлар кабинеты район һәм шәһәр округларының җирле үзидарә органнарына җирле комиссиялар төзергә тәкъдим итте. Аларның рәисләре әлеге район һәм шәһәр округлары башлыклары булачак. Моннан тыш хакимият дәүләт статистикасы органнарына кирәкле детальләрне яшәгән кешеләр санын күрсәтеп, торак һәм торак булмаган фонд йортлары буенча мәгълүмат бирәчәк. Җирле үзидарә органнарда, торак пунктларда урам исемнәре һәм йорт номерлары язылган күрсәткечләр, ә биналарда фатир номерлары булуын күзәтергә тиеш. Быел гамәлгә кертелгән шүп һәм каты көнкүреш калдыкларына кагылышлы реформа Татарстанның бакчачылык ширкәтләренә төрлечә тәэсир итте. Шалы бакчачыларына исә яңа реформа уңай үзгәрешләр китергән. Чыгымнар 70%-ка кимегән. Мондый экономиягә ничек ирешә алганнар? Сорауга җавапны Лилия Гатина ачыклады. Бакчаларда шүп һәр вакыт җитәрлек иде дип сөйли шәһәр бакчачылык ширкәтләре ассоциациясе рәисе Виталий Быков. Аларны киметү максатыннан каты коммуналь калдыкларын җыю һәм чыгару өчен махсус майданчыклар булдырганнар. Бирдә видео күзәтү камералары да урнаштырганнар. Димәк, андагы контейнерга теләсә нинди шүпне ташлап булмый. Шүп җыю һәм чыгаруда тагын бер адым, аны аерып җыюга керүше булачак ди Виталий Быков. Составляющая это пластмассовые бутылки, целлофановые пакеты, которые в природе практически не перерабатываются. Поэтому вопрос стоит о создании крупного мусороперерабатывающего центра для того, чтобы сохранить экологическую ситуацию в районе. Элек бакча ширкәте рәисләренә иске җиһазларны үз көчләре белән чыгарырга туры килгән. Ә хәзер моның өчен бакчачылар үзләре җаваплы. Контейнерга көнкүреш калдыкларын гына салу мөмкинлеге бакчачыларга шүп чыгарган өчен түләүләрне киметергә мөмкинлек биргән. Хәзерге вакытта кидер төзүче 2 бакчачылык ширкәтендә калдыкларны атнага 2 тапкыр машина алып китә. Моның өчен елына якынча 250 мең сум акча сарыф ителә. Элек аның күләме күпкә зуррак иде дип сөйли безгә Виталий Быков. Быелдан шүп җыю эшкәртү процессы өчен Төбәк операторы җавап бирә. С начала этого года Гринта поставила на учет все образующиеся в восточной зоне отходы. Теперь не может быть такой ситуации, что отходы вывозятся в условный овраг. Все мусоровозы оборудованы системой ГЛОНАСС. Узган ел республиканың бакчачылык ширкәтләренә Татарстан бюджетыннан 4 миллиард сум акча бүлеп бирелгән булган. Бу суммага юллар яңарту, су белән тәэмин итү челтәрләрен ремонтлаудан тыш, каты коммуналь калдыкларны җыю өчен майданчыклар булдыру, аларны карап тоту да керә. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Басу кырларда урып җыю эшләре төгәлләнеп килә. Бу хакта Тукай районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Ринат Хәсәнов хәбәр итте. Бүгенге көнгә 141 мең тоннадан артык бөртеклеләр җыелып алынган. Бу барлык мәйданның 82% дигән сүз. Һәр гектардан уртача 40 центнерга якын уңыш чыга. Белгечләр сүзләренә караганда, бу бик яхшы күрсәткеч. Хәзерге вакытта шулай ук шикәр чөгендере алу буенча да эш бара. Безнең планнарыбыз буенча шушы атнаның ахырында бүтән җирнавыларны алып бетербез дип уйлыйбыз. Инде безнең алып бетерсәк, аннары безнең техник культураларны калып килә. Ансы инде сентябрь азагына калып бетереләчәк. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
11 сентября в 18:30 футбольный клуб «КамАЗ» приглашает всех на матч против команды «Звезда», город Пермь. Приходи на стадион, выходи за рамки. 0+.